Assalamu alaykum, hurmatli mening Tugan tili telekanalining sir etib kina topshiruvining tomoshabinlari. Men sizga va'da etgancha yanadan sizni salomlayman. Bugun bizning Tugan tilda Sabantoy konsertining ikkinchi bo'ligi ham endi menimda topshiruvimning ikkinchi bo'ligi sizning e'tiborga. Ayyi esigizga tushiram, bizda Sabantoy, bizda bek qiziq, motor muhit tantanayda o'yinlar, bo'laklar ham eng muhimi sizning yaratgan talantli populyar ijrochilarning chiqishlari bugun bizning bayramimizga bek motor yam istilar. Shunga ko'ra aytamiz, bu motor muhitga birgalab sayohatni davom etamiz. Безумно шикарный концерт, как всегда. Все энергия, супер, шикарно, 100%. Как обычно, Туган тель, шеп. Hurmatli tomoshabinlar, sizning qarshingizda endi bizning shulay Sabantoy konsertida qatnashuvchi jirchimiz Elvira Malisheva. Xayrli kishlar sizga. Здравствуйте. Siz endi Elvira bizning proyektlarda birinchi bo'larak, shunga ko'ra birinchi topir bo'larak o'zingiz bilan yaqinlanroq bizning tomoshabinlarni qisqacha tanishtirib ketingiz. Здравствуйте, меня зовут Эльвира Малышева. Я начала заниматься музыкальным творчеством 2 года назад. Сейчас у меня 4 песни и 3 клипа. В этом году мы сняли клип совместно с очень известными артистами. Это Айдар Галимов, Рустам Гизатуллин, Зайниддин, Эльдар Хуснудинов. И мы сняли клип про экологию. Можете его посмотреть. Клип у нас набрал более 1 миллиона просмотров на ВКонтакте. У меня 3 детей. Я живу в Уфе. Вот занимаюсь творчеством, пою на татарском языке. Моя задача – это продвигать татарские песни уже в современном исполнении, чтобы они были более интересны для современного зрителя, для молодых людей. Бик хуш, biz endi shotlanib kutib qolamiz. Sizning o'ng'ishlaringizni shulay bo'lsin. Elvira, mana siz so'ylab ketdingiz, klibingiz turindayim, Aydar Galimov, Zayniddin qatnashdi deb. Nechuk siz ularga chiqdingiz? Mana ular bilan ilmtaga kiruv, ularni shulay qo'ytali сөйләшәдер, bildirga kerak ular bilan, endi rizolashsinlar uchun sizning klipda qatnashishga. Qiyin bo'ldimi? Nechuk bo'ldi shu protsesslar? У меня продюсер Рустам Гизатуллин. Он их всех очень хорошо знает, он уже более 20 лет в этой области. Вот он договорился, и мы сняли этот клип про экологию. Sabantoy şovlab gurlab davom etdi. Hamida o'zining chiqishin shulay motor deb bo'lar ketdi. Aynur, xayrli kishlar. Xayrli kishlar, esen sog'larmisiz? Aynur, biz endi kuzatib turdik, senga shunday motor shasha gullamasi bo'lar ketdi bir qiz. Bu sizning suygan yaringizmi, xalashavatingizmi? Sir bo'lib qolsin. Bu qiz sizning nida bo'lsa, ijodingizni bek yaratadir. Endi umuman bugun sizni olqishlar bilan yanadan chaqirib chiqardilar zalda. Siz kutganingizmi? Ne uchun bu shulay bo'ldi? Nechuk o'zingiz o'ylaysiz?
Мындай алкышлауны көтмәгән идем. Минем өчен бу чыгыш беренче адымнарның иң беренчесе, иң мындай зур концертта җаваплы адым булды инде бу. Мин дулкынланган идем. Әле дә менә каушый мәзәк тирли дә баштым дигәндәй. Шуның өчен көтмәгән идем андый. Минем өчен андый алкышлау зур бәхет дип саныйм. Бәлки ретро җырларны тамашачы сагынгандыр. Сезнең башкаруда ретро җыр яңгырады, шулай бит? Әйе, бу ретро җырларның берсе танылган композитор Рим Хасановның "Шингән чәчкәләр" дигән җыры булды. Гомумән үзем дә элекке ретро җырларга бик гашыкмын. Киләчәктә дә шул ретро җырларны искә төшереп халыкка тапшырырга уйлыйм инде. Гомумән, бүгенге шушындый заманада әйбет, тамашачыларның күңелен яулар өчен артистка нинди сыйфатларга ия булырга кирәк икән? Артистның сыйфатларына килгәндә сыйфатлар күп инде ул. Аны төбен әйтеп булмый инде. Теге төп нәйди? Бүтән яктан матур, бүтән яктан килергә тиеш дигәндәй. Без сезгә уңышлар теләп калабыз һәм инде Сабантуй дуслар, туган телдә исегезгә төшерәбез монда шул хәтле рәхәт, кайдадыр ат чабышы, кайдадыр көрәш, кайдадыр инде безнең әлбәттә җырчыларыбызның чыгышы. Һәм инде без сезгә тагы да матур сәламнәр юллыйбыз. Altın balık, kaygıda yaşayın, niye berde görünmeyin, min bunda dip etmeyin, altın balık. Туган телдә Сабантуй шаулап гөрләп дәвам итә һәм инде сезнең кашыгызда Лилия Шимьярова һәм Тимур Рамазанов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Бәйрәм белән сезне. Bayram менән, Сабантуй байрам менән, дуслар. Аю Сабантуй, әле сез берәр ярышта катнашып өлгердегезме? Юк әле. Тимур, син баягына көрәшә иңендә кем беләндер? Атта сабышып өлгердем. Лилия ханым, Тимур, бүген безнең концертта сезнең дуэт. Бу дуэтның барлыкка килү тарихы кайсыгыз сөйләп китә? Кем кемгә беренче тәкъдим итте? Дуэт йырдың исеме атала Алтын балык, бик үнсәлекле матур йыр. Дәртле генә йыр. Ошы яйгы ялдар, мөхәббәт турында, гаилә турында, гомумән яймәле матур вакытка туры килгән йыр. Был йырдың авторы Тимур Рамазанов үзе иҗат итте көен, ә инде һүзләрен билдәле булган шагыйрә Гөлфия Шакирова. Ул инде байтак йырдар безгә иҗат итте. Тематикаһын хайлаганда Тимур менә ниндидер шундай башкалардан айырылып торылган тематика булган дип һөйләштек һәм бына ошо Алтын балык дигән йыр килеп чыкты. Бу сезнең иҗатыгызда уртак беренче дуэтме? Әллә сезнең дуэтларыгыз бик күпме? Был беренче дуэт түгел. Мин Лилия Равилевна менән Башкортстан халык артистка битендә күптән бергәләп иҗат итәбез. Әлеге мәлдә бергә йырлаган йыр 5 йыр шулаймы? 5 дуэты бар. Анан тыш рус телендә лә башкарабыз һәм инде был Алтын балык йырына килгәндә без уга хәтта клип та төшердек. Ул шул тиклем матур, тамашачылар караганнар рәхим итеп. Biz инде ләззәтләнеп клипларыгызны карарбыз һәм инде сезгә әлбәттә иҗади уңышлар телибез. Туган телдә Сабантуй котлыйбыз барыгызны да. Сабантуй, ура! Байрам менән, дуслар. Байрам менән. Саумысыз, хәерле кичләр, бәйрәм белән сезне, Данир Исламбай улы. Исәнмесез, сезне бәйрәмнәр белән. Рәхмәт. Сезне карап торам да читтән сер итеп кенә берне әйтимме? Сезнең йөрешләрегез, наша атлауларыгыз барсы Салават Заки улына ошый башлаган бит. Ну, вжился до того. Димәк. Кайда нинди ярышта катнашырга дип килдегез бүген, Данир? Бездә бит бүген Сабантуй тантана итә. Ну, көрәшче буларак көрәшти мин алайса. Димәк, инде оста, профессионал көрәшче булгач, тәкәсезлеккә була инде бүген. Кайчандыр. Булсын. Иң мөһиме җәрәхәтләнмәскә генә.
Ярый барса да уңышлы булсын. Гомумән, Данир, бала чакка әйләнеп кайтсак, сабан туйларга еш йөрик бит инде. Сабан туйлар еш уздырыла, һәр ел сайын авылларда. Сезнең менә гомерлеккә истә калган бер вакыйга бармы күңелегездә? Бер җирдә катнашып, җиңеп, отылып белмим ничек булгандыр анда. Үзегез сөйләп китегез әле. Менә беренче искә төшкән мизгел, син бу сорауны биргәч, бер авылда сабан туй алып барам. Ул вакытта инде көрәшне тәмамлап килә идем. Ләкин минем көрәшкәнне бик белмиләр иде. Мин алып баручы бу сабан туйда һәм тәкәгә көрәш бара. Эй, мәйтәм, булай күтәрергә кирәк, менә булай эшләргә кирәк. И Ходаем, мәйтәм, үзем чыгып күрсәтимме соң? Халык кычкыра инде. Әйдә, торасың ату. Килде китте сүзләр сөйләп, чыгып күрсәт үзең. Мин әйтәм, чыгып җиңсәм, әгәр дә аталсам, күреп торам, ул абый инде теге көрәш алымнарын белми, шөгыльләнмәгән, үзе физически көчле. Була бит инде техниканы белгәч, җиңеп жюри башта әгәр дә ыргыта алсам абзыйны, тәкә минекеме дидем. Синеке булыр, давай диделәр. Теге абый миннән тазарак та инде. Ну, техниканы белсәң көрәштең, була кешене ыргытырга көндәшеңне, аның көчен кулланып. Ул мине китереп тә тартты, астан китереп подбив диләр инде көрәштә. Подбив биреп әйләндердем дә, шулай итеп әле гонорардан кала тәкәле дә булдым ул сабан туенда. Менә бит әфәрин, Данир Сабиров дип әйтәсе килә. Ярый. Менә җырлаулар, сезнең шулай ук сәхнәдә чыгышлар белән тамашачыларны куандыргансыздыр бала чактан бери сабан туйлары. Шулай бит, ялгышмыйммы? Күбрәк биидем бала чакта. Җырлаштыргалы идем дә, но күбрәк биюләр истә калган. Һәм инде бүләкләргә кулъяулыклар булгандыр инде. Элек бит инде шулай иде. Бер елны Худайның амин дигән чагы туры килгәндер. Әнигә пылесос кирәге. Һәм 5 сабан туйда 5 пылесос җиңгән мин, ракета пылесосы. Тагын нәрсә шап, бийипме? Юк, көрәштән. Көрәштә. Әйе. Аннан ул пылесосларны тузласы гына калды инде. Аны әти тапты инде кайда урнаштырырга. Данир, менә хәзер бит инде шундый теге модага кирип китте дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Һәрбер артист үз туган ягында, я булмаса әти-әнисенең берәр авылында сабан туйлар уздыра. Сездә әле мондый хәлләр булдымы? Әллә киләчәккә андый планнар юкмы? Мин инде Азнакайның үзеннән булгач, Азнакайда оештырганы бар шәһәрдә. Авылда түгел, чөнки Азнакайда барыбер уңайлырак шартлар иде. Урнаштырган бар анда, шундый бәйрәм оештырган бар. Менә киләчәктә шундый бәйрәмнәрне уздыруны традициягә әйләндерәсегез килмиме? Әллә бик авырмы? Беләсезме? Миңа истә безнең хакимият башлыгы әйткәч, елда булсын әле мондай әйбер дип. Ел сайын булганда аның тәме югала. Менә Олимпиада уеннары яисә дөнья чемпионаты футбол буенча нигә тәмле көтеп ала халык? 4 елга бер булганга. Шуңа күрә мин дә әйттем. Булса ул грандиоз булсын һәм 4 елга бер булсын. Менә шулай узган кайдалар, сез безне карасагыз, киләчәктә көтеп калабыз. Булыр Алла бирсә. Тамашачылар рәхәтләнеп, бийләр, кушылып җырлыйлар. Әлегесе мизгелдә сәхнәдә Данир Сабиров үзенең төркеме белән матур җырларын бүләк итә. Алыштыр айларны, гомерләр үтеп бара, шул кыска гына гомерне үкенне яшәп бара. Алыштыр айларны, гомерләр үтеп бара, шул кыска гына гомерне үкенне яшәп бара. Сабантуй шәп күңелле, кызу бара, артистлар шәп, шул чаклы матур. Рәхмәт. Бүген шундый һава торышы да безнең җылы тамашачылар тагы да кыздырды. Данир әзрәк кенә кызурак табылып киткәндер бүген сезгә, әйме? Монда гомергә бу залда иссе алкышлардан, иссе тамашачылардан һәм һава үзеннән үзе шулай иссе монда. Вентиляция җитеп бетми, тирләрем ага, кул яулыгым юк. Бар да яхшы барыбер да. Зарланып әйтүем түгел. Ничек бар шулай әйтүем. Менә шулай бездә ничек бар күрсәтәбез сәхнә артында артистлар шулай ничек итеп тирләп пешеп чыкканнарын әйесез белергә тиешсез. Монда бик күп тырышлык, бик күп энергия, бик күп көч сарыф ителә. Аларга чыгып берничә җырлар өчен дә дуслар, чөнки барсы да чын күңелдән барлык көчне салып эшләнелә.
Сорап та жыратылар бит әле, Данир Исанбай улы. Сезне Уфа сагынган, көтә, ярата. Зур рәхмәт. Әйдә, әлдә бар әле Уфалылар бәхетемә. Алайса бүтән җирдә яратмыйлар инде янәсе. Юк инде сезне бар җирдә яраталар. Менә беренче генә әйтүем түгел, Уфада аеруча тамашачы, ничектер чыкканча алкышлап каршы алалар. Кайбер җирдә тамашачы алкышласын өчен берникадәр көч куерга кирәк, исбатларга кирәк алкышласыннар өчен. Ә биредә инде чыкмас борын алкышлап каршы алалар. Данир, беләбез инде сезнең гаиләгез бик сәяхәт яратучан, әйме? Сәяхәт итәргә сез мөмкинчелек тә табасыз, вакыт та табасыз, тырышасыз, афәрин дип кенә әйтәсе килә. Быелгы җәйдә кайларга барырга уйлыйсыз? Быелгы җәйдә инде хатыным Төркиядә инде балалар белән, чөнки балаларыма да сирәк ял була. Җәйгә бер шушы инде барып кайталар алар Төркия якларда. Алар анда иде. Мин менә бу чыгышларым булганга күрә бераз тоткарландым һәм хәзер гаиләм янына барачакмын. Без сезгә уңышлы, хәерле юллар теләп калабыз. Һәм Мәрьям белән биюләрегезгә тукталасы килә. Искиткеч, соклангыч, карап туймаслык шундый матур номерлар эшлисез, әйме? Бик күп вакыт, бик күп сабырлык таләп ителәдер, Данир әйбит. Әлбәттә, әлбәттә, ул әзерләнгәннәрне үзебез генә беләбез. Аның бит әле иң мөһиме фикер идеясы кирәк. Ансын эзлибез төрле чыганаклардан, интернет челтәрләреннән. Менә соңгы биюбез булды әле үземә дә таныш булган Jazz Funk дигән бию. Аны инде кызым үзе биюгә йөри, ул атнага бер, гимнастикадан тыш атнага бер үзе теләп биюгә йөри, һәм анда алар биюләр Jazz Funk, ул хатын-кыз биюе. Менә шушы соңгы биюне үзем дә өйрәнеп чыгардык, яңгыр астында биеп төшердек. Искиткеч. Без инде теләп калабыз, киләчәктә шушы матур номерларыгыз белән әле безне куандырыгыз, чөнки чынлап та күңелләргә шундый рәхәтлек, матурлык истәсез шушы номерларыгыз. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Артистлар бик шәп, бик күңелле, зур итеп рәхмәт килгәннәре өчен. Тагы киләбез, Алла бирсә. Зур рәхмәт. Күңелле, бар концерт күңелле бара. Барлык яраткан артистларны күрәбез. Рәхмәт Туган тел каналына. Бәйрәм белән рәхмәт Туган тел каналына. Ләйсән яңгырлы көнем, үзем сиңа үрелермен, мин синең Туган телдә Сабантуй гөрләп дәвам итә. Һәм инде безнең махсус кунагыбыз Татарстан һәм Башкортстан Республикасының атказан артисты Иркә үзенең төркеме белән. Хәерле кичләр барыгызга да. Исәннәрмез, хәерле кичләр. Иркә, бүгін бит инде безнең концертның тематикасы Сабантуй булгач, әйтегез әле сезнең шулай ук балачакларыгызга әйләнеп кайтыйк әле. Балачакта менә иң истә калган Сабантуйдагы чыгышыгыз, ярышыгыз, откан бүләгегез. Менің турда концертларда сөйләгәнем бар инде. Иң ошаганы трактор арбасына менеп, бер үк җырны бер 5 тапкыр җырлаганнан соң, иртән сәгать 8-дә төшеп басадыр идем. Көндезге сәгать 3-ләргә хәлек шунда басып торадыр мен арба янында. Кайчанда булса миңа җырларга рөхсәт бирелер микән дип. Әлбәттә бүләкләре кызыгылгандыр инде. Анда яхшы капроновы колготкалар да бар иде. Кызыклы башка миңа бик кызыктырган уенчыклар, шундый кирәкле әйберләр дә бар. Тик миңа һәрвакыт кир сабыны бирәләр иде. Шуңа күрә бер Сабантуеннан мин бер 3-4 тапкыр, 5 тапкыр кайвакыт җырлап, 5-шәр кир сабыны өйгә алып кайтадыр идем. Кирәк әйбер бит инде хуҗалыкта шулай ук. Бик кирәк булгандыр инде. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Иркә, былай тормышка кагылышлы сорауларга килгәндә, шулай ук тамашачыларны да бик кызыксындырган сорау менә ничек сез кызларыгыз белән бигрәк тә олы кызыгыз белән шулай уртак тел таба аласыз ул? Һәм нинди киңәшләр бирә алырыгыз сез менә шулай ничектер җиңел итеп, җайлы итеп, әйме, балаңны үстерергә, шушы яшүсмерләр белән бер дулкында булып, менә аларны ничек итеп дөрес тәрбияләргә ул? Бу әлбәттә сезнең олы кызыгыз белән аралашуга килә. Матурым, карале, менә хәзер генә без аның турында, мин аның турында аңлатып бетерә алмыйм. Әлбәттә инде ул
Негізі булырға тиеш, ул 5-6 яшьтән үк ничектер тәрбия башка төрлерәк булырга тиеш. Кирәк вакытта кырыс та булырга кирәк, шул вакытта бик якын дус та булырга кирәк. Менә хәзер генә аны аңлатып бетереп булмый. Аның өчен бер менә семинарлар үткәрәләр бит әлеме. Бәлки киләчәктә шундый талантыбыз да ачылып китер, бәлки кемдергә безнең ярдәмебез да тиер. Дөрестән дә Алла кызым Айсылу белән без бүгенге көндә бик дуслар кебек аралашабыз. Кай вакыт әле ул миннән акылрак фикерләрдә әйтә. Аллаһ Тәгаләнең иң зур бүләге инде ул минем өчен. Алла кызым Айсылу, әлхәмдүлилләх, мин бик шатмын. Аллаһка шөкер. Әтием белән әниемнең дә ярдәм итте баламны, ул олы кызымны тәрбияләргә. Буларын да шундый ук схема белән тәрбияләргә тырышабыз. Миңа калса безнең килеп чыгыр һәм инде алар да минем киләчәктә милләтебезгә, татар халкына, башкорт халкына, гомумән республикаларга, ике республика дип әйтим әле, кирәкле адәм балалары булырлар һәм инде шәхесләр булырлар. Минем йөземә кызыллык китермәсләр дигән өметтә калам инде һәм әлбәттә шуның өстендә эшлим. Амин, амин. Sizin bütün ana күңелендә иркән теләкләрегез балаларга кагылышы барсы да насыйп булсын. Һәм инде тагы да бер мизгелне ассызыклап китәсе килә. Шулай ук интернет читтәләрендә күреп калдык. Хәтта ки сезнең картагызда акча белән Айсылуның кулында икән. Бу дөресме? Бу карта гына түгел, бөтен ИП организация мине түгел, даже егетләрем дә хәзер Айсылуның кул астында, безнең бөтен финансовый моментлар Айсылуның кулында. Дөрестән дә ул бу якка без сәнгать кешеләре башка төрле очып китә торган шундый эштә эшлибез име. Кай вакыт ышанып китә торган, инде бу минем җирдән атлап йөри торган кызым, бик теге төпле кыз. Шуңа күрә ышанып берничә еллар тәрбияләп бу өлкәдә башка кешеләргә примерларын куеп, башка кешеләрнең эшләгәннәрен күрсәтеп, берничә ел эчендә мин кызымны шундый дәрәҗәгә дип әйтим әле җиткердем инде хәзер Айсылуга 20-21 яшендә. Бүгенге көндә бөтен финансовый моментлар һәм инде ассистентым дип әйтсәм дә була. Бүгенге көндә Айсылу белән бөтен җирдә максимум бергә йөрергә тырышабыз һәм инде күбәй бер аның кулында. Акча кирәксә, димәк, иркә Айсылуга мөрәҗәгать итә. Шулай бит? Ул кай вакыт мин кирәклеген онытып җибәрәм. Менә каядыр түләргә, мәсәлән, име? Ул инде аны түләгән була, аның кулында булгач, ул төгәл язып бара барсында, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләх, ул яктан да әйбәт. Субханалла, субханалла. Һәм инде бик кызып төркемегез белән бергәләшеп матур клиплар яздыру турында. Без бүген төркемебез белән менә 5 генә килдек, ни өчен дигәндә, калганнарын ял итәргә җибәрдем Мальдивка. Теге партияны җибәрдем Мальдивка ял итәргә. Хәзер менә монысын төшереп кайтабыз да, моннан күп итеп акча эшлибез дә Туган тел каналыннан. Без җыелышып китәбез инде Мальдивка, шуңа күрә пока без шулай гына килдек. Икенче килгәндә икенчеләрне алып киләчәкмен, яме? Алла бирсә, без көтеп калабыз. Мальдивада гына ял иттерә иркә үзенең хезмәттәшләрен, әйме? Шуңа күрә иркәнең төркеменә бәлки кызыгып китүчеләр дә булыр әле. Безгә как раз кирәк хәзер биюче бер кыз эзлибез. Шуңа күрә рәхим итегез. Бер 5 елдан соң Мальдивка бәлки сез дә барырсыз. Сез инде төркемдәге үзегезнең музыкантларыгызны клип төшергәннән соң җибәргәнсездер. Әле сез бит әле бик кызып клиплар төшереп бирдегез. Без 2 көн иртәнге сәгать 5-тән алып кичке сәгать 11-гә 12-гә кадәр 2 көн рәттән тирләп пешеп, төрле образлардан бик кызыклы клип төшердек. Бу тегәле бу безнең эшебезнең башы гына. Мин сезгә моның турында тагын сөйләрмен. Без синең белән обязательно интервью эшләргә тиешбез. Инде күптән кызыгып йөрибез. Алла бирсә, күрешергә насыйп итсен. Шуңа күрә көтегез 15 июль көнне Алла бирсә безнең өр-яңа сәлам дип аталган җырыбызга бик кызыклы клип чыгачак. Үзенчәлекле. Һәм инде тукталып китәсе килә Кыргый гөл җырына да. Җырның исеме дә бик үзенчәлекле, шулай бит? Кыргый гөл. Ни өчен бу җырны сез сайладыгыз? Ничек ул шулай хит булып китте? Һәм аның бит инде мәгънәсе эчтәлеге дә иркәнең күңеленнән ургылып чыга. Әйдәгез әле шул хисләрегезне уртаклашыгыз. Шулай дип уйлыйсызмы? Инша уйлыйм. Инде хәзер миңа дусларым да, якыннарым да ничек шулай туры китереп алдың бу җырны? Ничек шулай булды? Дөрестән дә син үзең дә Кыргый гөлгә ошагансың дип. Мин әзгә теге ябыграк кеше инде, менә ачу ягыннан как раз Алла кызым Айсылу мине халыкка, тамашачыга башка яктан ачасы килә. Шуның өстендә һәр интернетта ул бик нык тырыша эшли. Мин әлбәттә теге дирәк ничек әйтим, үзенә ябылганрак кеше, бик теге шәхси тормышымны бик каты күрсәтәсем килми. Җырга килгәндә әлбәттә инде безнең Татарстаныбызда
Вагапов продюсерлык үзәге фонды барлыгын беләсез, һәм инде анда Рифатовый Фаттахов җитәкчелегендә бара ул, һәм инде Рифатовый үзе миңа бу җырны тәкъдим итте. Үткән ел тәкъдим иткән булган, ничәптер мин аны пропуска итеп җибәргәнмен. Һәм инде бу ел Иркә, бу синең өчен язылган җыр, сиңа туры килә. Ул җыр 10 ел элек язылган булган, һәм инде менә берничә ай элек кенә үзенең хуҗасын тапты дисәм дә була. Мин бик канәгатьмен. Бик зур рәхмәт тамашачыма бу җырны аңлап, кабул итеп, миндә күрә алганы өчен тамашачыма бик зур рәхмәт. Әле бу җырны без 2 айлык кенә җырлый башладык. Киләчәктә әле бу җырның дәрәҗәсе үсер дигән теләктә калабыз. Без дә шундый теләкләрдә калабыз. Уңышлар телибез Иркәгә һәм аның шушы берсеннән-берсе талантлы оста музыкантларына төркеменә бездә Сабантуй дәвам итә. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрне. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм, сөреп аша синне, сәрере күзләрне. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда шулай ук Сабантуйга чакырылган кунак Рәфис Кәлимуллин. Хәерле кичләр сезгә бәйрәм белән. Хәерле кичләр, сезне дә бәйрәм белән. Рәфис, инде бу ел ничә Сабантуй уздырды икән, ничә Сабантуйда чыгыш ясады икән. Үзегез беләсезме шутын? Аллага шөкер, әйбәт кенә без күп районнарга эләктек, берәр сәгать программа белән, һәм инде гомумән уеннарны күрә алмадым. Элекке вакытта үзем алып бара идем, бөтен әйберне күрә идем. Бу ел инде бары тик сәхнәдә генә күрергә туры килде. Алай да милли уеннарны күрермен дип, Алла бирсә киләчәктә милли көрәшләребезне, милли уеннарыбызны күреп яшәргә насыйп итсен. Сабантуйда гомумән күзәтергә яраткан яратып караган милли уен сезнең өчен. Шүрмәк ватыш инде, аннан соң катыктан акча эзләү, менә шундый кызыклы уеннар яратам, көрәш. Мин үзем спортсмен буларак инде көрәш яратам. Ишь ты, она у меня с сигнализацией, ты чего творишь? Вроде уже пожилой, вроде Рафис Шиберлин бар инде, әбиләрдә үзеңне ярата инде. Ой, сейчас поднимусь, у меня Әбиләрдә хит гарантия бар, аларда пенсия бар. тяжело. Ой, господи. Иде апа булшам. Не надо, все свое, все родное. Ой, Рафис, иди-ка сюда. Ты мне прямо сердце украл, ёшкин кот. Слушай, такой талантливый. Кофе? Нет, не кофе. Это все со своей грядки, свои ягодки. Вот у тебя девушки такие озорные. Вот от нас красивее другой угостишь. Ладно. Сам-то что кушаешь? Они не мытые. Иди сполосни. Рафис, а ты вот знаешь, что ты очень темпераментный, озорной. Но все же знают. Тихо, успокойся. Ну что ты делаешь? А знаешь, почему кавказцы тоже такие темпераментные и очень долго живут? Не знаю. Потому что они мясо кушают и зелень. Так что вот все со своей грядки. Вот лучок тебе, вот тебе салатики, все со своей грядочки. Вот укропчик. Ты кинзу любишь? Ну все вот тебе в комплекте. Ладно? Ите юкмы Рафис анда? Нет, мясо я еще не доварила. Миңа калса, шәхсән минем үземдә ике төрле кеше яши. Берсе каядыр галәмдә йөри, берсе җирдә. Вот шуның өчен. Шул ике кеше кушылганда Рәфис Кәлимуллин нинди була? Ике кеше кушылганда бомба була. Еш була андый кушылулар. Була инде җыр иҗат иткәндә, юмор эзләп тапканда менә шулай килеп чыга. Гомумән иҗаттан башка тагын сезнең үзегезнең төп шөгыльләрегез бардыр, Рәфис, шулай бит? Төп шөгыльләрем бар инде, аларны күбе, аларны теге халыкка серисе килми, безнең инде тамашачыларыбыз безне җыр һәм инде юмор өчен, гомумән сәхнәдәге күренеш өчен яраталар. Ул эшләү, ул бизнес калырга тиеш түгел, гомумән. Ул инде минем шәхсән үземнең эшләрем бар, Аллага шөкер. Ул мине әзрәк иҗаттан әзрәк ял иттерә инде кайбер шәттә. Һәм инде әйтергә кирәк, иҗат белән генә гаиләне тәэмин итеп булмый, шулай бит? Юк, бүгенге көндә иҗат белән генә гаиләне тәэмин итеп булмый. Әгәр артыңда бер завод тормаса, артыңда акча ясый торган берәр завод булмаса, син бүгенге көндә алдынгы артистлар теге алдынгы рәтләрдә була алмыйсың. Гомумән, чөнки һәрбернең акчасы бар, аранжировка, ротация һәм инде гомумән bir җырны җиренә җиткереп, халыкның колагына җиткерер өчен күпме баскычлар менергә туры килә. Шуның өчен барысын да үзегез беләсез.
Без сезнең барлык эшләрегездә дә уңышлар теләп калабыз. Рафис Калимуллин, Сабантуй! Рәхмәт, хәерле матур көннәр һәрбершегезгә. Айлы төндә карыйм зәңгәр күккә, күрәм айда нурлы йөзләрен. Онда алмыйм тәүге хисләремне, сине уйлап янам күзәлем. Айлы төндә карыйм зәңгәр күккә, күрәм айда нурлы йөзләрен. Онда алмыйм тәүге хисләремне, сине уйлап янам күзәлем. Менә шулай матур иттереп бии Сабантуй концертының икенче бүлеген тамамлыйм, дусларым. Димәк инде әйтергә кирәк, сер итеп кенә тапшыруның да икенче өлеше тамам, дусларым. Шуңа күрә шундай нәтиҗәләр, шундай матур хисләр күңелдә бүген монда кызу булды. Бүген монда милли уеннар, отышлар, ярышлар, бүләкләр һәм инде иң мөһиме безнең иң төгәш эшләрнең чыгышлары барсы да бу сәхнәдә тантана итте. Хөрмәтле дусларым, сезгә дә мин иң изге теләкләрне җиткерәсем килә. Күңелләрегездә һәрвакыт бәйрәм рухы тантана итсен. Үзегезне саклыгыз, сау сәламәт булыгыз. Имин матур бәрәкәтле тормышларда яшәвегезне дәвам итегез. Сезне кочаклап яратып, Роза Хәйруллина, сер итеп кенә тапшыру Туган тел телеканалы.